Республикабыз районнарында түлкілер көріне башлады. Әйтик, Мамадыш урамнарында қырғы жәнлі күн ортасында инде шәһәр үзәгендәге юлдан йөгереп чыккан. Аларның фотоларын җирле халык социаль шелтерләрдә урнаштырган. Урман хайваннарын шәһәр нәрсәсе белән җәлеп итә? Без дә кызыксындык. Социаль шелтерләрдә шәһәр үзәге буйлап йөргән төлке фотосурәте барлыкка килде. Кулланучылар җәнле кешеләргә куркыныч булырга мөмкин дип фаразлаган. Гадәттә, котыру авырлы хайваннар шәһәр авыл урамнарында күренә башлый. Уңай аңлатма бирүчеләр дә чырый. Шулай да күпчелек Шаңсуга. Анатолий язын 5тән артык төлке яшәгән өнне иҗат төркеменә күрсәтергә әзер инде. Шәһәр читендә урнашкан Нагорный урамы урман белән янәшә. Шуңа күрә халыкка ел әйләнәсе кыргый хайваннар белән очрашырга туры килә. Әгәр сез кыргый хайванны очратсагыз, аңа якын килеп кагалырга кирәкми. Хәтта ул саксыз һәм ягымлы тоелса да, тыныч кына, кискен хәрәкәтләрсез, куркынычсыз урынга, өйгә, подъездга кирип китәргә кирәк. Белгечләр сүзләренчә, төлкеләр, бүреләр һәм башка кыргый хайваннар инстинктив рәвештә кешеләрдән курка. Курыкканны сизсәләр, һөҗүм итәргә мөмкиннәр. Котыру авыруының төп билгеләренең берсе кешеләрдән курыкмау. Это, конечно, рискованно. Они ведь заразу приносят. Күргәнегез юкмы сезнең? Юк. Үзегезгә очраганы юк. Ничек уйлыйсыз, ул менә яхшы хәлме, начар хәлме шәһәрдә йөрү төлкеләрнең? Белмим, куянны күргәнем бар. Әгәр дә җәнлек сезгә ташланган икән, төшәтмәскә тырышыгыз. Чөнки авыру хайван вирусы сәләгәй белән бергә күчә. Әгәр җәнлек төшәсә, кичекмәстән хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Мамадыш районында кыргый хайваннарны иммунлаштыру буенча кышы кампания старт алды. Йорткычларга котыру авыруыннан прививка ясаталар. Бу контактсыз усул белән башкарыла. Ветеринария табиблары урманнарда вакцина сала башлады. Бу брикетның ичендә как типа алар пряник дип атала инде безнең ветеринария телендә брикетлар. Моның ичендә була капсулы. Когда менә ашаган вакытта кыргый хайваннар ашаган вакытта бу брикет ичендә капсулы ватыла. Һәм ләгә бу вакцина ләгә бу җанварның иченә. Һәм монда сакланган сикле иммунитет. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.